Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 гыйнвар, дүшәмбе. Мен Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф, матур көн, файдалы атна теләп калабыз. Бүгенге көнгә кирип калган кайбер тарихи вакыйгалар турында алдагы минутта кыскача булыр. Ел сайын 20 гыйнварда дөньяда почерк яки кулдан язу көне билгеләп үтелә. Ул безгә кулдан язылган текстларның уникальлеге, аңа практика үткәрү кирәклеге, почеркның кабатланмавы турында искә төшерү максаты белән гамәлгә куелган. 1895 елның 20 гыйнварында Антарктида җиренә беренче булып Норвегиянең Антарктик судносы капитаны һәм пассажирлары баса. Яңа материкта экипаж әгъзалары күзәткән мөгъҗизаларның берсе поляр балкыш була. Бүген бөтен дөнья бәлеш көне билгеләп үтелә. Бәйрәм үзенең халыкара статусына карамастан пироглар бар җирдә пешерәләр һәм яраталар бит. Рәсми булмаган характер йөртә. Бәйрәм үз максат итеп милли пирог әзерләү традицияләрен саклап калуны куйган. Казанлылар һәм шәһәребез кунакларына бүләк ясап, башкалабызда бүләк галереясы ачылуы турында узган тапшырубызның берсендә әйтеп узган идек инде. Бүген исә заманча сәнгать үрнәкләрен чагылдырган яңа күргәзмә мәйданчыгына сезне дә чакырабыз. Бүләк галереясына килүче Казан кунакларына тарихыбызның Болгар чоры мирасын бүгенге көнгә туры китереп эшләнгән сәнгать үрнәкләре тәкъдим итәләр. Татарларның үзенчәлекле сәнгате Идел Болгары, Алтын Урда һәм Казан ханлыгы дәүләтенең традицияләрен мирас итеп ала. 922 елда кабул ителгән ислам диненең йогынтысы да зур була. Шәрыкка, Изге Мәккәгә, Мисырга, Төркиягә, Иранга юл ача. Исламга кадәр булган мифология образлары кош-корт, хайван, чәчәк үсемлек, геометрик бизәк белән алмашына. Мираста калган әйбер, ләкин аны бит тотып та карыйсы килә. Аны кулланасы да килә. Аны бит сокланасы да килә. Шуңа күрә без үзебезнең кул осталары белән безнең художественный совет дигән оешмабыз бар дип әйтәсе килә һәм менә шул художественный советта сөйләшеп, әйдәгез әле иптәшләр, Болгар заманында булган савыт-саба кем нәрсә белән кулланган, шуларны музейлардан карап, китаплардан эзләп, шуны заманача иттереп, бүгенге көндә ясап чыгардык. Археологик казынулар вакытында табылган 12-13 гасырга туры килгән замана осталары өйрәнеп, яңадан торгызылган сөт савытлары шундыйлардан. Борынгы заманда бит инде пияла әйбер булмаган. Һәм инде пияладан ясалган әйберләр бик кыйбат булган. Шуның өчен керамика, менә савыт-саба диләр. Безнең байлар сабасында әлбәттә савыт-саба чыгарганнар. Шуның өчен мираста да исеме шул калган. Керамиканы дөрес эшләтә белү кирәк. Аның температурный режим дигән әйбере бар. Һәм инде керамиканы ясаганда заманында молочение дип русча әйтәләр. Сөт салып та, менә шул балчыкка сөт салып, менә шулай итеп матур төсләр кертеп, үзенең аны яндырганда, үзенең температурасын ясап, менә шундый матур итеп, әлбәттә, аларда матурлыкны борынгы менә әйтәләр, борынгы заманда матурлыкка карамаган диләр. Юк, иптәшләр, борынгы заманда матурлыкка да караганнар, файдага да караганнар, төрле якка караганнар. Татарларда кош-корт йорттагы бәхет метафорасы, шулай ук халык иҗатының мөһим образлары булып тора. Болгар халыкларының кошларны сүрәтләү татарларның ювелир һәм балчыктан әвәләп ясалган әйберләренә күчкән. Бердәге үрдәкләр Казан чорындагы киң таралган бизәкләрнең берсе ләлә чәчәге белән бизәлгән. Ислам динен кабул итү алдыннан безнең халык әлбәттә Тәңрегә һәм инде умайга табынганнар. Менә умайның төп функционалы дип әйтәсе килә. Ул әлбәттә аналыкны, гаиләне һәм инде гаилә учагын саклый торган менә шундый Ходай булып хисапланган. Аның бит инде мәгънәсе бик тирән, чөнки Тәңре ул һава булса, умай ул җир. Җир безне ярата. Җир безгә гомер бирә, җир безне саклый, бигрәк тә хатын-кызларны менә илгәре күп еллар арасында, күп гасырлар арасында аналык умай дип аталган.
Галереядагы сәнгать үрнәкләре гади тормышта кулланыш табала. Йорт фатирларыбызны бизәгәндә мәгънәви йөкләнеш белән тутыра. Ислам диненә хәтле булган менә шул табынулар, Тәңренең тамгалары, Тәңрегә табынганнар, әлбәттә ханлар ул заманындагы, һәм инде аларның үзенең тамгасы булган. Тамга ул бик улы әһәмияткә ия бер шундый нәсел теге печать диләр инде русча инде мәгънәсе шул хәтле көчле булган тамганың. Әгәр дә тамганы ватсалар, нәсел киселәсе икәнен белгәннәр. Уникальные вещи, связанные прежде всего с культурным наследием. Бирдәге әйберләрнең һәрберсе дә уникаль. Аларның халкыбызның мирасы белән бәйләнеше булуы да безнең өчен һәм кунакларыбыз өчен мөһим. Барлык эшләр осталарның күңел һәм җан җылысын саклый. Татар сәнгате үрнәкләрен саклап, үстереп, аларны киләчәк буыннарга тапшырып калдырасыбыз килә. Жир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. Без туры эфирдә эшлибез, матур көн теләп дәвам итәбез. Борын-борыннан камыр ризыклары йорт муллыгы символы булып торган. Бәлешләрнең күп гасырлык тарихына карамастан, кулинар китапларда пироглар турында беренче искә алулар 16 гасырга туры килә. Тәм-томларның эшлекләре теләсә нинди була ала. Иң мөһиме бәлешләрне күңел җылысын салып пешерү. Бүгенге әңгәмәбез халыкара бәлеш көненә багышлана. Студиябездә кунакта кулинар тапшыру алып баручысы Булат Бәйрәмов һәм бәлешләр пешерүче компаниясе идарәчесе Элдар Акбашев. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Хәерле көннәр. Саулармысыз? Булат, менә сез инде озак еллар, 10 еллап, ялгышмасам алып барасыз кулинар тапшыру. Күңелегезгә кереп калган, иң гадәти булмаган, иң кызыклы рецепт сездән көтәбез. Алар бик күп булды инде, шактый күп кунаклар да килде 10 ел эчендә, аңлыйсыңдыр, шулай бит. Шулай да менә минем хәтергә сеңеп калганы дип әйтик. Безнең Ля Примавера оркестрының инде дирижеры, җитәкчесе Рөстәм Абязов килгән иде. Менә мин аның кулинар осталыгына шок каттым. Ул нәрсәләр генә пешермәде, нәрсәләр генә әзерләмәде. Менә ират кешенең шундый булуына мин әйтәм бит шок каттым һәм истә калганы ничәптер салат булды. Ул алды суганны башта кайнар су белән пешекләде. Менә шундый соғытқа төбенә куйды. Аннан соң йомырка, тавык йомыркасын күп итеп пешерде, бер унлап булгандыр. Өстенә җәйде тавык йомыркасын. Катлам. Катлам, һәр катламын әле майонез белән сылап та бара. Аннан соң күзәүнә китерәсең йомырка өстендә әфлисун. Менә шундый ничектер бер-берсе белән туры килми торган ризыклар дип әйтимсең. Ләкин шуның хәтле тәмле булды. Менә 3 катлам һәм аны әйттең ниндидер французский салат дип. Менә инде камыр ризыкларга килгәндә, мәсәлән, камыр ризыкларын шулай күп пешерделәр, күп әзерләделәр. Истә калганы, безнең татар халкының инде иң яраткан ризыклары шул гүбәдияне дә әзерләделәр. Булды ул, ләкин бер тапкыр гына. Шулай пәрәмәчне дә, мәсәлән, ландышнега җаны һәм инде әлбәттә минем тормыш чәчкән минем хатыным дип әйтәм мин аны, Ләйсән Гыймаева әзерләде бәрәңге тәкәсе. Аларның менә шул мөслим азнакай ягында инде бик еш пешерелә торган, бик гади дә, ләкин шул вакытта бик тәмле ризык һәм татар халкының миңа калса бик үзенчәлекле рецепты ул. Менә бәрәңге тәкәсе. Исме дә кызык. Бәрәңге тәкәсе. Ләкин пешермәделәр, мәсәлән, әйтик, мин үзем Әгерҗе ягыннан, Әгерҗе районы Ишбуй авылыннан, менә бездә бик яратып пешерәләр, һәр атна саен диярлек шәңгә. Менә сездә бармы шәңгә? Шәңгә пешерәләр, Апас якларында да, әйе. Менә ул бөтен якларда, районнарда юк, бездә белмиләр, исеме дә ишеткәннәр юк. Әйдәгез әле Илдардан сорыйк әле. Сездә шәңгә пироглары пешерәләрме? Әйе, шәңгә ишеткәнең бармы? Ишеткәнем бар, но без пешермибез Әлегә пешермисез. Шунысын әйтергә кирәк, аларга ел сайын әйе
50 мең бәлеш пешереп безнең Субханалла. казанларны һәм кунакларыбызны ашаталар икән. Бу чыннан да әфәрин, әйе. Нинди рецептлар сездә бар? Нинди пироглар пешерәсезләр? Шул кадәр матур, кайнар, тәмледер дип уйлыйбыз. Инде ышанабыз, шуңа алып килгән. Әйе. Озанда иң тәмле пирогларны без пешерәбез дип әйтеп була. Безнең компания исемебез Время пирогов. Без 2019 елдан башлап пироглар пешерәбез һәм Казан буйлап, бөтен Казан буенча аларны илтеп тапшырабыз. Безнең доставка дип атала инде ул. Безнең ассортиментта төрле илләрнең рецептлары буенча 30-дан артык пирог төре бар. Шулай безнең милли татар агъбәдә белән бәлеш тә бар. Менә булар инде алар. Дибәдия бәлеш. Безнең иң яраткан алар әйтеп китеп була лидерлар сатуда. Шуның өчен бик тәмле итеп аларны эшлибез. Пешерәбез. Алма пирога күреп торам. Алма пирога дип әйткәндән ул без барыбыз да сәяхәт итәргә яратабыз. Шуның өчен төрле илләрнең рецептларын алып без эшләдек. Менә Австрия штруделе, бәлеш белән гүбәдия татар националь пироглары, Франциядән ларан пирогы. Киш дип әйтәбез бездә йөртәләр. Хәзер вакытта ул киш дип атала. Ага. Ә менә сәяхәт итәргә яратабыз дип әйттегез. Әйдәгез әле мин сезгә бер кичкенә генә шундый бер бәйге оештырып алам. Кишне инде әйттегез. Мәсәлән, менә мин сезгә әйтәм киш, сез әйтәсез француз пирога, бүрек. Бүрек? Әйе. Төркия. Дөрес, әйе, Булат әлгә калышасың. Ага. Кальцоны. Кальцоны инде ансы Франция. Юк. Кальцоны бит пиццасы. Әйе, кем Италия. Әйе, шулай, әйе. Шримати. Индия. Дөрес, әйе. Ага, хачапури. Грузия. Дөрес, әйе. Калакукка. Калакукка, монсы Финляндия. Бик дөрес, әйе, балык белән бергә итне кушып пешерә торган шундый бер камыр ризыгы. Йолопоккидан гына иттем, кышбакай. Әйе, йолопокки шаган чыннан да, ага. Тирапита. Тирамису кебегрәк. Шаган, якын. Тирамису. Терапити. Питаларны грекларда, әйе, грекларда, ага. Һәм курник. Курник. Бик дөрес, әйе, рус милләте пирогының иң яратып пешә торган. Әйне менә татар, безнең татар милли ашларыбызны гүбәдия дип әйтәбез, иң яраткан, аннарысын. Шәңгә дип әйтеп киттегез, бәлешнең эшлекләре менә нинди эшлекләр белән пешерәсез? Безнең традицион ит бәрәңге бүтән ингредиентларында салынмый, суган, ит бәрәңге. Бар бит әле бурай бәлеше. Бурай бәлешне әзерләйсезме? Әле пока ул якка җитмәде. Менә Илдар кирәк бурай бәлешне. Сез никадәр әйе менә тәкъдим бирәсез, никадәр рецепт, идея, чыннан да. Язып куегыз. Патентлаштырып куярга кирәк. Ансын заказларыгыз күп, шунсы билгеле инде безгә һәммәбезгә дә. Ашыйлар менә пироглар. Менә бу бит инде тазарта торган. Нинди сез киңәш бирә алырсыз икән, фигурада булсын өчен, сәламәтлекне нык тотышын өчен. Күп итеп ашамаска инде. Шамасын белергә кирәк. Нәрсәдә шамау кирәк. Күп ашамагыз, төнгә каршы ашамагыз. Абылай, миңа калса ризыкның ниндер зыянлысы, бик нык файдалысы гына мин әйтеп бүлмәс идем. Яшелчә белән ашагыз. Менә 50-гә 50 ашарга кирәк. Тәлинкәңдә яртысы менә яшелчә булырга тиеш. Һәм инде яртысы калган нәрсә дип әйтик шуңа. Менә бер тәлинкә. Сезнең үзегезнең гаиләдә инде менә яратып пешерә торган, яратып ашый торган нинди бәлешләрне атап китер идегез? Ну, мин үзем яратканнан гүбәдәне беренче куер идем. Әйе, аннан соң бәлеш белән эшпишмакларын икенче урында. Ага. Безнең милли татар халык ашларын яратасыз, исемлек бирәсез. Сездә булат ничек? Минем Ләйсәнем бик тәмле һәм бик тиз, бик җитез ул үземе менә. Һәм ул бик шундый тәмле итеп пешерә, манты инде. Менә мин татар халкы риза итәм, чөнки манты. Ул безнеке булмаса да, үзбәкнеке, чөнки үзбәкнекендә бит анда ит кенә, ит суган, без татарлар бәрәңге дә истәп җибәрәбез дә, ул татарча манты була. Кызларыгыз белән бәлеш саласызмы бергә? Бәлешне без салабыз, әгәр дә безгә кунаклар әбиләр килсә инде. Мәсәлән, Ләйсәннең әнисе, минем әни килеп, менә бергәләшеп зур коллектив белән ашарга кирәк. Бәлешне аны 3 кеше, 4 кеше өчен генә салу урынсыз. Аны кайнар килеш менә мичтән чыкты, бергәләшеп утырып зур табында ашарга кирәк. Шуңа күрә салабыз, ләкин кунаклар җыйган вакытта. Менә бүген халыкара бәлешләр көне. Чыннан да миңа калса бу тагын бер шундый матур көн, кунаклар җыярга,
тәмле ризыклар пешерергә, милли ашларыбыз белән сыйланырга. Тамашачыларга бүгенге, иртәдә бүгенге көндә нинди теләкләрегез булыр иде? Булат, сез. Әлбәттә, саулык, сәламәтлек булсын. Сау сәламәт булыр өчен инде хәрәкәт тә итәргә кирәк, дөрес тукланырга да кирәк һәм елмаерга да кирәк. Күңелеңнән, үзеңнән башларга кирәк дип әйтим. Күңелегез чиста булсын, уйларыгыз чиста булсын, сәламәт булыгыз. Сездә нинди теләкләр булыр? Шулай Булатка кушылып, кешеләрнең эчке яклап нурлары булсын, ислам динендә булсыннар дип әйтеп була безнең Казан кешеләренә. Һәм шат, күңелле яшәсеннәр, тәмле ашасыннар. Барыбыз да дус булып, тату яшәргә. Тормыштан канәгать булып яшәргә кирәк. Һәрбер туган яңа көнгә шатланып, шулай бит. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бу чыннан да нидер гадәти булмаган шундый сөйләшү булды. Гадәттә бит инде камыр ризыклар турында хатын-кызлар белән сөйләшәбез, ә монда ир-егетләр килеп көнебезне шундый матур итеп башлап җибәрдегез. Уңышлар телибез сезгә. Казанларны, башкалабыз кунакларын тәмле-тәмле шундый бәлешләр белән сыйлагыз. Һаман да алдагы тапшырыкларга безгә килеп йөрегез, кунаклар булыгыз. Чакырыгыз, килербез. Зур рәхмәтләр. Инде мин Әзәк Мәҗәдов сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Без тапшыруыбызны әле безнең студиябызның кунагы булган Булат Бәйрәмов һәм аның тормыш иптәше Ләйсән Гыймаева башкаруында җыр белән тәмамлап куябыз. Иртәгә кадәр исән-имин булыгыз.